Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, дип сәламлыйм сезне язның иң матур кояшлы көннәренең берсендә. Эфирда лайыклы хит тапшыру һәм аның алып баручысы мин Илгәрәй. Бер атна күз ачып имганчы узды да китте, дуслар. Шушы атна эчендә артистларда нинди яңалыклар җыелган соң, студиябездә кемнәр көтелә? Барысын да тапшыру барышында белерсез. Бер сәгать дәвамында мәйдан белән бергә булыгыз. Искәртеп үтәм, хит-парадтагы яраткан җырыгыз өчен мәйдан.тв сайтына кереп тавыш бирегез. Тавышлар көн сайын кабул ителә. Без башлыйбыз. Җәмәгать, сез бәрәңгене үзегез генә утыртасызмы? Әллә өмә беләнме? Үз йортлары белән яшәүче Гөлназ белән Вәли бәрәңгене күршеләре белән бергә утырталар икән, дуслар. Башта бер бакчада, аннары икенчесендә утыртабыз ди җырчы. Шулай инде ул, күрше хакы, Тәңре хакы дип юкка гына әйтмиләр, дуслар. Ак яулык бүләк иткән беренче елмаюыңда шунда ук булган икән. Бәләкәйдән өйрәткәннәр фикерләргә, уйларга. Күз тимәсен, субханалла, иманлысың шуңарга. Бала булсаң син асылы таш, үсеп җиткәч зур байлык. Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып, булмый табып. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Курыкмыйсың бер нидән дә, Аллаһтан гына куркып. Балкы әле бар дөньяга, исламның нуры булып. Ирең үзлеп сөя сине, куйныңда күпме бала. Син бит якты җир йөзендә, иң бәхетле ана. Бала булсаң син асылы таш, үсеп җиткәч зур байлык. Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып, булмый табып. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Müslümanlar yarada sin için kümelene. Batşalarda, dervişlerde başıya sinin alda. Şun Müslüman kızığına bəxtli bula Allah. Sin bit bizning күз karası, sin yıldız sul her düşte. Yanlarında sakta dura gaskar, gaskar ferişte. Sin bit bizning күз karası, sin yıldız sul her düşte. Yanlarında sakta dura gaskar, gaskar ferişte.
Айгөл Закирҗанова тырышып һәм илһамланып яңа җырлар иҗат итү белән шөгыльләнә икән, дуслар. Соңгы арада репертуарын Венера Махмутова җырларына баеды ди, үзе дә матур җырлар язучы Айгөл Закирҗанова. Айгөлнең мәхрүм иттең җырын бергәләп, дуслар, Мәйдан каналында тыңлап хозурланып алыйк әле. Сабый чакта белмәсә дә барысын, үсә төшкәч улым сырады. Әти кая, нигә кайтмый диеп, кулларыма ятып елады. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назлы әти кулларым. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назлы әти кулларым. Буйга җитеп килә, бәхетләрен сорыйм Ходаедан. Бар гомремне улым сиңа бирәм, күп газаплар күрдең булайда. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын әти кулларым. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын әти кулларым. Сулар кебек искә төшәр кылган ялгышлар. Бала хакын хөрмәт итмәгәнлегә аергандыр безне язмышлар. Сабыемның яннарында һәр чак терәк булды әби бабасы. Әти белән әнигә гомергә рәхмәт әйтеп кенә торасы. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назлы әти кулларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назлы әти кулларым. Лайыклы хит кунагы, дуслар, татар эстрадасы җырчысы Рамиля Хәйретдинова үзе бездә. Сәлем, Илгәрәй. Сәлем, дустым, сәлем. Ничек кәефләр? Аллаһка шөкер, бардай бит, җәйгечә. Менә бит, исән-сау килеп җиттең. Әйе, Аллаһка шөкер. Шушыннан бик матур образда килгәнсең, бу образды кем сиңа сөйләште әйтәләр. Үзем барам да алам мин. Тотасың да, барасың да, аласың. Ничегрәк менә мондый эссе яздан канәгатьме син, гомумән? Әйе. Нәрсә бит? Бик эссе, һава торышы. Яратасың мондый эсселәрне? Яратам. Җәй вакытын мин аеруча яратам. Әле кызынырга барган бармы? Юк. Барырга кирәк түгел, сиңа син булай да, субханалла. Мин аграк күренәмдер әле. Име, дуслар? Гомумән, менә яраткан ел фаслың нинди синең? Яраткан ел фасылым яз. Яз, менә бит. Ялгышмасам, син һөнәрең буенча хисапчы. Ни өчен син җырлый башладың?
Кім әттәргеш берді сиңа? Рамил, менің бетін тұрмыш иптәшім алып барышы. Аңа алып барғанда жерші керек болғаш енді. Жерші деп әйту зор енді ол. Жерлаушы деп әйтеді. Жерлаушы керек болғаш, мені ертті. Сенің ғойледа неше бала? Біз 4 бала, менің 2 ұлы апам бар, һәм біз игізеклер. Игізеклер? Малай. Субханалла. Инстаграмда көрдім, өзара шул қадар достату яшисіз, дұрысын әйткенде. Субханалла. Һәм әнә интернетка кагылышлы сорау, ничә подписчигыз бар Инстаграмда? 16 меңгә якын. Бу шын, Шын үземлекләр генә. Хатлар язалар. Җавап бирәсең. Гифларда катнашмыйм. Бар тик үземә шын күңелдән язылган подписчикларым гына. Мен тиздән алар җәй башланып китә инде, шуны җәй һәм җәйгә нинди планнар сезнең? Җәйгә инде планнарыбыз әлләни зордан түгел, эшләргә, Аллага шөкер. Алып бару буенча заказларыбыз күп. Шуларны эшләп, матур гына акча эшләргә. Юк, мин уйлаганым клиплар, җырлар. Әйе, клип буенча Алла бирсә, май ахырларында менә шундый көннәр матур булса, кояшлы булса, берәр матур клип төшерәбез. Җырыбыз инде әзер. Инде җырга җырлыйсың? Күз аттың. Менә инде. Интернетта бар, тыңлап була бит әле. Юк, әле чыгармадык. Тыңлап карамакчы. Ярар. Һәм инде мәйдан канал караучыларга, тамашачыларыгызга, тогры тамашачыларыгызга теләкләреңне әйтеп булсаң. Барлык тамашачыларга, дусларга, туганнарга, мәйдан каналын караучы милләттәшләргә исәнлек телим, саулык, иминлек, тынычлык телим. Исән сау булыйк, сәламәт булыйк, бердәм булыйк, бергә булыйк. Рәхмәт, Бирбишне. Киләсе очрашуларга кадәр дип, клипка дуслар, лайклар куярга онытмыйбыз. Сихрләде серле күзләре, Колагымда ишетелә назлы сүзләрең. Мин бәхетле синең белән бергә чагымда. Гөмерлеккә булшы янымда. Икәү тормыш юлларыннан барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Икәү тормыш юлларыннан барасы ирек.
Хөрмәтле дуслар, студиябездә кунакта талантлы җырчы кызыбыз, әле күптән түгел генә әни булды дуслар, Альбина Абрамова үзе. Сәлам, Альбина. Исәнмесез? Ничек кәефләр синең? Аллага шөкер, Аллага шөкер. Инде синең күңелдән тәбрик итәргә рөхсәт бир. Әни булдың. Инде ул әни бул үзе бер зур бәхет, шулай бит. Әйе, бик зур рәхмәт. Ничегрәк йоклаулар бармы әле? Беләсезме, Йоклыймы төнлә? төннәрен төрле вакыт була. Йокысыз төннәр дә бар, ләкин алар рәхәт мизгелләр. Аларны истә калдырырга кирәк, шулай бит. Әлбәттә. Ялгышмасам, Гөлсерин дигән исем кушкансың. Әйе, нәкъ Ул шулай. исем ничек пәйда булды? Каян, кемнән ишетеп, ничек ошатып калдың? Кем киңәш бирде? Әлеге исемне мин инде безнең җырчыбыз Гөлсерин Абдуллинадан ишетеп калдым. Әлеге исемне мин беренче тапкыр анда ишеттем. Һәм инде үз-үземә сүз куйдым. Кызым тугач, Алла бирсә, әлеге исемне бирәм дип. Менә бит, субханалла. Әйе. Инде әлеге балага чыннан да тәүфыйклы бала булып үсүен теләп калабыз. Амин. Шулай бит. Шулай булсын. Һәм киләчәктә биек үрләргә менүен теләп калабыз. Амин. Альбина, ялгышмасам, әле син быел укуыңны тәмамлыйсың. Әйе. Шулай бит, 6-нчы курсмы? 5-нче ми? 6-нчы курс магистратура ялгышмасам, шулай бит. 6-нчы ел айы. Әйе. Гомумән, ничек соң китәсе киләме укудан? Аллага шөкер, укуымны бетерәм дип шатланып куясыңмы? Беләсезме, менә ничек дип әйтим, ул укуның бит инде төрле мизгелләре булды, төрле вакытлары булды, кыен чаклары булды. Җырлап таласың, шатланып таласың, шулай бит. Әйе, төрле вакытлары булды. Монда инде беләсезме, мин әйтәсем килә шундый икеләтә хис. Һәм укытышларыңа да килгәндә кемнәргә рәхмәт әйтерең син? Мин инде әйтәсем килә рәхмәтемне безнең Татарстанның һәм инде Россиянең халык артисты Венера хатыныга зур рәхмәтемне белдерәм. Һәм инде шулай ук үземнең вокал укытучым Эльвира Ризвановнага зур рәхмәтләремне белдерәм. Һәм инде алар да сезгә Эльвира Ризванова һәм инде шулай концертмейстерыбыз Айрат Маратовичтан да сезгә кайнар сәламнар. Кайнар мәйдан каналыннан ялкынлы кайнар сәламнәр сезгә барыгызга да, шулай бит. Аларга мин бик зур рәхмәтлемен барысына да. Син барып укытышларны онытып бетермә. Укуны бетергәч аларның хәлләре елга бер булса да, менә октябрь аенда укытышлар көне, шунда булса да кирип хәлләре чәчәкләр белән кирегә тырышырга. Алла бирсә тырышырбыз. Һәм гомумән иҗат буенча нинди планнарың син? Иҗат буенча инде Алла бирсә җыр яздыру. Яңа җыр яздыру, Алла бирсә менә җәйгә дип торабыз, планлаштырабыз. Һәм инде мәйдан тамашачыларына үз теләкләрен әйтеп булсаң. Барыгызга да саулык, сәламәтлек насыйп булсын, күңел тынычлыгы насыйп булсын. Амин. Һәм инде дуслар, Альбинаның җырлары, клиплары өчен лайкларны жәлләмәгез.
Достар, ничек уйлыйсыз? Озатка кайсы образ күбрәк килешә микән? Спорт киемеме яисә классик стильдәгеме? Карап үтегез әле. Instagram дуслары нигездә классик стильгә өстенлек биргән. Ә минемчә, иң мөһиме күңелеңә ошасын һәм үзеңә җайлы булсын, дустым. Матур сүзләр әйтә белмимен мин, зинһар өчен гаеп итә күрмә. Хисләремне җырларыма салып, аңлатамын тик үземчә генә. Сиңа, сөйләрем сиңа гына, сиңа рәхмәт яусын булганыңа, сиңа бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа, сиңа сөйләрем сиңа гына, сиңа рәхмәт яусын булганыңа, сиңа бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Күңелемә канат куя белдең, гашык итеп мине үзеңә син. Күзләр генә тия күрмәсеннәр, фәрештәләр булып күренәсең. Сиңа, сөйләрем сиңа гына, сиңа рәхмәт яусын булганыңа, сиңа бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа, сиңа сөйләрем сиңа гына, сиңа рәхмәт яусын булганыңа, сиңа бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Duymaz idim seni сөйләрдән, яшәсәм дә ике мәртәбәлә. Бар микән ул дөнья йөзләрендә, безне кебек матур яшәгәннәр. Сиңа, сөйләрем сиңа гына, сиңа рәхмәт яусын булганыңа, сиңа бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Сиңа, сөйләрем сиңа гына, сиңа рәхмәт яусын булганыңа, сиңа бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Сиңа, сөйләрем сиңа гына, сиңа рәхмәт яусын булганыңа, сиңа бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа, багышлыймын гомеремне сиңа. Заманча аранжировкалар белән Мавгычы Арслананы җырлавын татарча түгел, артык заманча дип еш танкып иләр икән дуслар. Җырчының моңа карата үз фикере бар. Мин йөрәгем кушканча җырлыйм, иҗат итәм ди ул. Килешәм дустым, иң мөһиме йөрәгеңне тыңла, ул бер кайчан да ялгышмас.
Basa almıysan kızvanok tavışın Her gün seni göre alır Бәхетиді класташым Соңғы дәріс, соңғы звонок Неге біраз сыңламадың Сөзсіз генә сөюімнен Көзімнен оңламадың Соңғы дәріс, соңғы звонок Неге біраз сыңламадың Сөзсіз генә сөюімнен Көзімнен оңламадың Күнде ертең сені күттім Олдан келіп дәріске Юқсынауық бошлы едім Мен сені тәнәфістім Соңғы дәріс, соңғы звонок Неге біраз сыңламадың Сөзсіз генә сөюімнен Көзімнен оңламадың Соңғы дәріс, соңғы звонок Неге біраз сыңламадың Сөзсіз генә сөюімнен Көзімнен оңламадың Uzun tənəffüs şekilli Ayırılğan yıllarım Başlanır da yana dəris Gelirsən көп yılmayıp Соңғы дәріс, соңғы звонок Неге біраз сыңламадың Сөзсіз генә сөюімнен Көзімнен оңламадың Соңғы дәріс, соңғы звонок Неге біраз сыңламадың Сөзсіз генә сөюімнен Көзімнен оңламадың Соңғы дәріс, соңғы звонок Неге біраз сыңламадың Сөзсіз генә сөюімнен Көзімнен оңламадың Соңғы дәріс, соңғы звонок Неге біраз сыңламадың Сөзсіз генә сөюімнен Көзімнен оңламадың Сөзсіз генә сөюімнен Көзімнен оңламадың Регина Нор фикеренчә, артист кеше төрле бәйгеләрдә катнашырга тиеш. Әгәр иҗат җимешеңне дәрәҗәле жюрига күрсәтеп, файдалы киңәшләр алсаң, бу иҗатта зур этәргеч булачак ди ул. Регина үзе дә бәйгеләрдә теләп катнаша. Хәзер дуслар, лаеклы хитта Регина Нурның серле күзләр җырын бергәләп, тавышлар биреп әлбәттә, тыңлап хозурланып алыйк әле. Ничек дип сорады Утлар салдың
пышағын яндырдың. Утлар салдың минем йөрәгемә, мәхәббәт пышағын яндырдың. Жылы қарышларым, елмаюлы яқты yüzләрем, күз алдымда хәзер дәлі, синең күзләреңнең нурлыгы. Күз алдымда хәзер дәлі, синең күзләреңнең нурлыгы. Сәрәле күзләр, Сәрәле күзләр, сәрәле күзләр. Сәрәле күзләр, сәрәле күзләр, сәрәле күзләр. Очрашырбыз әле Ходай бирсә, ышанам мин күңелем көтәр. Бәйләнсә язмыш юлларыбыз, без булырбыз ышанам бергә. Бәйләнсә язмыш юлларыбыз, без булырбыз ышанам бергә. Без булырбыз ышанам бергә. Без булырбыз ышанам бергә. Дуслар, бездә бу кунакта Линарочка килде безгә, дуслар, кунакта. Беләсезме кемнең хатыны ул, ә? Ул Маратның тормыш чәчәге, тормыш дулкыны Линара. Ничек кәефләр? Әйбәт, бик әйбәт. Менә бит, матур итеп килеп кердең студияга, мин каушый башладым. Ярар, әйдә, күчик әле. Ничек синең гомумән эстрада бүгенге көндә? Борчымый бердәм. Яңа җырлар иҗат ителәме? Клиплар. Ителә, Аллага шөкер, беркем бер нәрсә борчымый. Сиңа ничек төркемдә җырлау рәхәт идеме, яисә Марат белән җырлау рәхәтрәкме? Рәхәт булса, бөтен кеше ирләр белән җырлар, конечно. Рәхәт түгел диде бу кешегә. Бик рәхәт. Бик рәхәт, ничектер менә шулай инде тормышта килеп чыга. Беренче трио булды, аннары дуэт булды, инде хәзер менә ирем белән бергәләп. Матур итеп. Ну, шулай язган күрәсен, әйе. Субханалла, соңгы бер ел ишендә менә күзәтеп барам. Репертуарларыгызны мәгънәле, матур, тирәнешле, аранжировкалы җырлар, көйләр иҗат итәсез. Рәхмәт, Марат үзе язып, потому что. Менә. Бигрәк тә тавышларыгыз туры килгән. Менә шул. Гомумән, Марат нинди ир ул? Бүген Маратның бәйрәме булды, да? Марат нинди ир ул? Замечательный ир, бик әйбәт, субханалла, күз тимәсен. Намазда. Намазда. Өйдә тыйнак, ашарга пешерә. Юк, өйдә ирләр тыйнак була торган бар микән андыйлар? Бардыр инде, конечно. Ну, ярый. Гомумән, алга таба клиплар иҗат ителәме, буламы быел? Менә иҗат итүгә җырчылар тиз арада клиплар төшерә башлый, аннары күзләрен алар телевидениегә бирә башлар дип әйтәм. Һәм ниндирәк җырга клип төшерергә уйлыйсыз? Клипны әле генә төшереп кайттык әле. Җәй көне инде менә килеп чыкса, барса туры килсә, и безгә сөю керсен дигән җырга клипны төшерергә планлаштырдык. Ничек булып чыгар, әйтә алмыйм. Җырым бул син клибы турында сөйләп ала әле. Ялгышмасам, сез аны Африкада төшергәнсез. Кемнең башына килде Африкага барып клип төшерергә? Баштан инде ул ялгына булырга тиеш иде, аннары. Мин алдым телефонны. Мин алдым телефонны һәм ялгыш кына таптым татар видеографны. Африкада яшәүче. Чынлап. Необъяснимый факт, но это было так, әйе. Менә шулай язылышып киттек тә инде без аның белән. Менә киләбез дидем, ул айта, минем 2 көнем как раз буш, килегез, мин сезгә төшерәм диде дә инде менә шулай килеп чыкты. Афәрин, менә бит. Урыслар әйтмешли, все, что не делается, делается
к лучшему. Не считая сломанных 3 ребер и фингалов от глазов. Кит инде, андай хәлләрдә булдымы? Булды. Кайсы кызның? Икебезнең дә, без скутерда барганда, Ушып төштегез. әйе. Мәйдан каналы тамашачыларына теләкләрне әйтер иде. Хөрмәтле тамашачылар, исән сау булыгыз. Үзегезне саклагыз, яратыгыз. Һәм инде җәй көне, хәзер кояшлы көннәр, ял итегез рәхәтләнеп. Бергә булыгыз, бердәм булыгыз дип мин дә өстәп куйман. Рәхмәт. Рәхмәт. Önce sibib bizar edi, yo'lga gullar tizar edi, hislarimni meni agar anglay olsam, Бәхеттәмен белер идем, сөю назга терер идем, яннарымда минем, азга гына калсаң, yarım bulsin, malım bulsin, bari mina digen, yardı canım, al sultanım, seni yatka girmem. минем дә бит күңел синдә, йөрәк шыгар булып тибә, канатланып йөрим, күрсәм сине читтән. Hayalimni shin etuşim, tırmışımni jar etuşim, yazım bulsin gitme, gitme qalsin erkam, yarım bulsin, malım bulsin, bari mina digen, yardı canım, al sultanım, seni yatka girmem. Yarım bulsin, mamam bulsin, bari mina digen, yardı canım, al sultanım, seni yatka birmem, seni yatka birmem, yatka birmem. Гөлназ Акбашеваның Instagram битен карагач, бер кызыксыну турында белдек дуслар. Баксаң, Гөлназ төрле матур алкалар ярата икән. Яз һәм җәй яңарыш чоры. Яңа алкалар алдым әле. Аларны күбесенчә заказ биреп ясатам, диде ул. Бик килешеп тора үзеңә, дустым. Миңа мәсәлән бик ошый. Ә сезгә, дуслар, ошыймы?
Шулпан Ахмәтҗанованың гаиләсе тулланган дуслар. Күптән түгел өебездә песи барлыкка килде ди ул. Фатирга керде дә югалды. Интервью алырга дип журналистлар килгән иде. Алар белән бергә фатир буйлап песиебезне эзләдек һәм таптык ди җырчы. Яңа җан иясе йортыгызны нурга күмсен, Шулпан. Атылганда
Санаулы минутлар бигрәк тиз узайындылар, дуслар. Бүгенге лайыклы хит тапшыру тәмам. Киләсе атнада май айының җиңүчесе билгеле булачак. Шуңа күрә хәзер үк Мәйдан.тв сайтына кирип, тавышларыгызны бирегез. Мин исә сезнең белән төгәл бер атнага саубулашып торам. Иң изге теләкләр белән сезнең илгәрәк. Пока-пока.